Шушы көннәрдә Казанның Акбарс көрәш сарайында Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган Муса Җәлил истәлегенә багышланган көрәш турниры узды. Турнир 2 көн дәвам итте. Быел 61-нче тапкыр үткәрелүче бәйгедә 40лап команда катнашты. Чараның иң матур мизгелләре Фәннур Хәсәнов репортажында. Республика күләм бәйгеләренең матур традициясын дәвам итеп, тамаша алдагы елларга нәтиҗә йомгаклау сүзләре көрәшчеләргә уңышлар теләп башланып китте. Үткән турнирларда катнашып, бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы көрәшче егетләрне искә алдылар. Исән-имин туган якларына кайтуларын теләп, бары тик көрәш мәйданында гына көч сынауларын теләделәр. Чара бию, театральләштерелгән тамаша Татарстанның танылган артистлары чыгышы белән дәвам итте. Ватаным Татарстан газетасы тарафыннан оештырылган герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча республика ярышларын тантаналы рәвештә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиумы рәисе Марат Әхмәтов ачып җибәрде. Елгы мафларына килгәндә, без традицион әлбәттә Җәлилнең туган көненә якынрак вакытка билгелибез. Чөнки аның истәлеген барлауда һәм аның рухы, аның ватан пәрвәрлеге ул бүген дә бик кирәк һәм менә бүгенге безнең чыгыш вакытындагы пролог керешелешендә дә бу темага зур истәлек әһәмият бирелде һәм хәтта аны карап утырганда Yüzden yaşlar kildi, yigitlerimizni sağınıp, hem onlarını anda nindi yazmış bilen il sağında qarab. İng dereceli ana yetakçilikdə, birdə qatnaşqan kurashçıda kilemge çıkıp, ya ise komanda alıp gelgen yetakçilikdə, hem hatta kurashçı tamaşaçı da bu yarışlarga ayrım münasebette, ayrım dereceli münasebette. Ул ниндидер аерым исемлек белән йөри. Милләтебезнең гүзек кашы булган татар көрәше, ул халыкның яшәү көчен, батырлыгын, кыдрәтен күрсәтә торган спорт төре. Татарлардагы көрәш рухы бер вакытта да югалмаган. Төрле бәйрәмнәрдә, җыеннарда, сабан туйларда бил алышу, көрәшү традицияләре буыннан буынга күчеп, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Bütün yarışga әзерләнергә кирәк, bütün üstüne de тырышырга кирәк, җиңәргә. Шуңа күрә бу лучший спортсмен исемен алу өчен минем өчен бик шатмын. Шундый безнең федерация шундый әйберләр ясаган өчен. Чын көрәшче булыр өчен 99% минемчә тырышлык кирәк. 1% инде ансы сәләт Аллаһ Тәгаләдән бирелгән. Бүгенге көндә җиңүне яулап алып булмады. Мин әле тотанам гына көрәшергә. Шуңа күрә тырышыбыз, тамырыбыз иншаллах зур званияларга ирешербез. 61-нче тапкыр үткәрелүче бәйгедә быел 42 командадан 350-гә якын көрәшче катнашты. Муса Җәлил истәлегенә уздырылучы бәйге иң дәрәҗәлесе. Көрәшчеләргә әзерләнгән приз фонды Татарстан беренчелегендәге кебек, беренче урын алган көрәшчеләргә 100 мең, икенче урынга 70 мең, өченче урынга 50 мең күләмендә акчалата бүләк каралган. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.